Верстка ул гади тел белән генә әйткәндә, текстны, фотосурәтне макетка салу. Мәсәлән, безнең бар әзер текст, журналистлар язган, һәм әзер фотосурәтләр. Дизайнер шул информацияны дип әйтгәндә, дизайнер шул информацияны матур иттереп, гәзит яки журналның размеры буенча макетка салу. Менә шул безнең атала верстка дип. Хәзер мин сезгә аны күрсәтәм. Мин монда презентацияда әзерләгән идем сезгә. Так, барыгызга да күренәдер дип уйлыйм. Так, ул булыр, менә верстка булырга мөмкин текст форматында гына. Сез инде андый гәзитләрне күргәнегез бардыр. Һәм дә инде верстка булырга мөмкин фотосурәтләр белән. Бу примерда сложный верстка дип атала, үзебезнең телдә инде әйткәнчә. Монда вот олы фотографиялар белән, олы заголовоклар белән чыга торган гәзитләр. Элекке заманда әлбәттә инде дизайнер һәм дизайнер-верстальщик дигән профессиялар булмаган. Текстны башта бер олы тимер токтага җәйгәннәр, аннарысын гуаш кебек краска белән буяп, өстеннән кагаз куеп пресста бастырганнар. Вот аларның рәсемнәре тоже бар, менә презентациядан күргәнегезчә. Менә шул как раз тимер токталарга җәйгән, текстны җәйгән фоторәсемнәр. Әйбәт, аннарысын дальше күргәнегезчә инде шул пресска куеп, кагазга уже бастырганнар. Сул якта иске газета, ул менә күргәнегезчә инде 3 колонкага бүленеп эшләгән газета. Сплошной текст белән генә бара. Инде уң яктан карасагыз һәм уртада алар безнең уже современча, яңа дизайнда, уже кешенең күзен яулап ала торган верстка белән чыга башлый. Менә сезгә тагын пример. Булар инде шул башта әйткәнемчә сложный верстка дип атала үзебезнең дизайнер телендә. Брендбук инде ул безнең брендирование сүзеннән алынган. Бук инде безнең английскийдан китап дип атала. Шуның өчен брендированный китап ул верстальщик өчен инде әйткәнемчә ул шпаргалка. Ул брендбукны дизайнер кеше эшли, төзи дип әйтгәндә, гади генә әйткәндә нинди шрифтлар куллануларга, ничә колонка булырга тиеш текстта, нинди минималь шрифт булырга тиеш, нинди максималь, нинди төсләр булырга тиеш икәнен раслый. Аны мин хәзер сезгә тоже күрсәтәм презентацияда ничегрәк ул күренә. Менә сезгә шпаргалка дип әйтгәндә верстальщик өчен бу нәрсәне инде безнең дизайнер эшли, менә цветовая палитрабыз безнең бар, ни төсләр белән эшләргә икәне, шрифтлар, акцент шрифтлары бар инде, оформление шрифтлары, заголовоклар, алар бөтенесе дә вот шушы брендбуктан алына. Основной текстның шрифтлары әлбәттә. Нинди элементлар кергән, менә сызымнар, стрелкалар, точкалар дип әйтгәндә. Вот шушының ише. Нинди фотографиялар әлбәттә керә. Олы керә монда фотографиялар, бәләки фотографиялар куергамы, алар бөтенесендә менә брендбукта языла. И шуннан соң гына верстальщик безнең уже журналны эшли башлый. Шундый элементлардан соң. Һәм соңыннан инде уже журналны бүтән килеш макетка салгач, инде верстальщик безнең эшли предпечатная подготовка дип атала инде ул безнең телдә, печатька әзерли башлый. Өстен генә әйтсәм, бүтән версткага салган фоторәсемнәрне, бүтән материалларны ул безнең әзерләнгән инде типографиядан профильгә урнаштыра. Һәм уже готовый материалны инде җибәрә безнең печатька. 4 төс кулланыла безнең печать вакытында дип әйтгәндә, ул смик төсләре безнең английчадан килгән инде ул циан, то есть голубой төс, мажента безнең ул розовый, yellow белгәнегезчә инде сары һәм кара. Алар инде үзләренчә кей дип әйтәләр. Вот смик төсләре бар безнең. И шул төсләр бер-берсенә наслаиваться итеп, әлбәттә инде безнең килеп чыга уже төрле төстәге макет. Вот төсле кагаз һәм төсле краска белән шушылай итеп, шушы 4 красканы кулланып, безнең килеп чыга цветная печать. Дизайн ул безнең визуаль
стиль, образ һәм креативка җаваплы бирә инде. Ә верстка безнең әйткәнемчә техник эш. Әмма дә ләкин алар бер-берсе белән бик каты бәйле һәм аерым яши алмый. Эш барышында инде башта уяныла безнең дизайн, аны инде дизайнер уйлый инде, һәм аннары гына верстальщикка уже бирелә. Ул теге русча гына әйткәндә инде структурасын төзи дип әйтик дизайнер. Аннары соң гына верстальщик аны уже макетка сала башлый. Соңгы вакытта предприятиеларда инде дизайнер һәм верстальщик ул безнең бер кеше. Мәсәлән, менә мин үземдә беренче эшкә урнашканда мин үзем дизайнер-верстальщик идем. Дизайнында үземә уйларга туры килде, һәм дә инде версткасы белән дә үземә эшләргә туры килде. Макетка салыну инде. Төрле вузларда графический дизайн буенча направлениелар бик күп. Минемчә графикага, рәсемгә һәм дизайнга гашыйк кешеләр өчен бик яхшы профессия дип шутлыйм инде. Шулай ук интернетта да бик күп курслар бар. Инде кызыксынган кешегә аларны интернетта да карарга була. Ничек дип әйтим, не обязательно аны түләп укырга. Чөнки интернетта бик күп сайтлар бар. Алар ул сайтларда бүтән информацияны бик нык подробно иттереп язылган. YouTube'та да шулай карарга мөмкин. Мин үзем инде шул укыган вакытта, программистка укыган вакытта шул кызыксынып китеп инде дизайнга төпләнеп китеп, мин бик күп сайтларда укыдым бүтән булган кагыйдәләрне, бүтән информацияларны ничек эшләнешен барысында бергә. Һәм шулай да инде бик күп видеоларны YouTube'тан карадым. Анда бик яхшы шундый укытучылар бик яхшы өйрәтәләр. Иң беренче чиратта инде плюсларын әйтәм, ул актуальлык. Кайда гына барсагыз да, бүтән җирдә дә безнең дизайн, мәсәлән, инде сизгәнегез бардыр, магазиннарга, менә продуктовый магазиннарга кирсәгез дә, һәрбер ашамлыкның дизайны ул инде әлбәттә кемнеңдер кул эше. Шунысын да әйтеп китәм, дизайнер-верстальщикның эшен удаленно да эшләргә мөмкин. Ул инде хәзерге заманда, миңа кажется, яшьләргә аеруча да бик кызыксындыра торган нәрсә. Удаленный эш. Шуңа дизайнер-верстальщик һәм вообще дизайнерның профессиясы инде әлбәттә ул удаленно да өстен эшләргә мөмкин. Обязательно офиска килеп түгел. Мәсәлән, без үзебез теге елны эксперимент үткәрдек монда Татмедиада. Үзебезнең отдел белән без очлык Шри-Ланкага һәм дә анда бер ай буе без эшләдек. Бер ай буе һәм ничек дип әйтим, ул бер ай эчендә бернинди комачаулык та безгә килмәде. Самое главное шул интернет кына булсын инде. Интернет булмаса, удаленный эш юк дигән сүз, килеп инде уже офистан эшләргә туры киләчәк. Интернет булган сайын җир шарының любой точкасында барып рәхәтләндереп эшләргә була. Казанга эшләсәгез, килсә Казанда эшләргә була, авылларда эшләргә була, абсолютно бер кайда даже өйдән дә чыгарга кирәкми дизайнер эше белән. Тагын әйтеп китәм инде минус якларында аларның беренчесе, конечно, вакыт. Күп проектлар булган очракта бер көндә 24 сәгать җитмәскә дә мөмкин. Һәр проектның үз срогы бар, әлбәттә. Үзебезчә инде без аны дедлайн дип әйтәбез. Шул дедлайнга җитешмәсәк, төнлә дә эшләргә туры килә. Бүгенге көндә уңышлы верстка инде безнең төрле категорияларга бүленә, төрле журналларга, например, алсак инде без яшьләр, балалар журналын дип әйтик инде. Миңа Сабантуйның версткасы бик ошый. Сабантуй белән Салават күпере миңа калса Татарстан Республика буенча иң яхшы журналларның берсе дип шутлыйм балалар өчен. Инде алсак безнең яшь үсмерләрне, подросткларын дип әйтик инде. Аларга миңа калса Идел журналының версткасы бик тә уңышлы дип шутлыйм. Зурлар өчен инде мин даже, наверное, әйтә дә алмасын, потому что зурлар өчен журналлар бик күп.
любой киоскка барсагыз да, менә Казанда метродамы, любой җиргә инде анда газетлар, рус газетлары да, даже иностранный газетлар да бик күп. Шуның өчен аларның һәрберсе аерым, һәрберсе үзенчә уникаль. Шуңа аларның кайсысындыр берсен аерып уникаль, уңышлы дип әйтә алмыйм. Әйткәнемчә инде мин дизайн белән уже 9-нчы класстан бирле мавыга башладым, может даже 8-нчы класстан бирле. Ул вакытта әле компьютерлар әле өйдә килеп кенә чыга башлаганнар, әле 2007 еллар булгандыр, наверное. Әле стационарный компьютерлар өйдә әле килеп кенә чыга башлаган иде. Һәм шунда беренче программалардан булып мин Photoshop куйдым компьютерга. Минем дус-малайлар бөтенесе уеннар уйныйлар, ә мин менә Photoshop белән мавыгып киттем кызыксынып, һәм шунда фотографиялар эшкәртә башладым. Ул вакытта ул минем хобби гына иде, мәзәк өчен генә эшләнә торган нәрсә иде, ләкин инде укырга кергәч инде, укый башлагач, шул алдагы әйткәнемчә төпләнеп, уже углубиться итеп инде кирип киттем мин ул һөнәргә. Шуның өчен инде хәзер шул өлкәдә уже озак еллар эшлим. Тагын бер нәрсәгә әйтәсем килә, үземнең опыт буенча нәрсәне аңладым. Һәрбер эшне яратып эшләргә кирәк. Яратып эшләмәгән эш булса, ул эш бер кайда бармый. Шуның өчен яраткан эшең, яраткан хоббиң бар икән, әлбәттә инде обязательно шул якка, шул направление буенча эшләргә кирәк. Төрле раскраскалар алып, фломастерлар белән алып, постоянно рәсем ясатырга өйрәтергә кирәк. Төрле кружокларга бирергә кирәк инде. Уже үсмер чагында инде мәктәпкә укырга кергәч, рәсем буенча, художественный направлениялар буенча инде. Алга таба хәзер безнең технологиялар бик күп һәм бик тә инде развиты дип әйтик. Любой планшет алсагыз, любой планшетта бар фоторедакторлар, төрле программалар бар, рәхәтләнеп ручка белән инде шул планшетта спокойно рәсемнәр ясарга була. И шулай итеп балалар инде шул дизайн якка юл тотарга мөмкиннәр. Бизәлешнең тенденциясе, трендлар инде безнең алышына хәзерге вакытта бик еш. Елга 2-3 тапкырда алышынырга мөмкин, чөнки хәзер безнең социаль челтәрләр дә бик күп, TikToklар да күп инде безнең. Шуның өчен төрле илләрдән безнең информация килә тора. И шул трендка, шул тенденцияга без гел карап барабыз инде. Үзебезнең булган Татмедиадагы булган журналларны гел шул актуаль верстка белән чыгарырга тырышабыз. Ничек дип әйтим, шул әйткәнемчә инде соңга калып, уже 1-2 елга соңарып, уже трендларыгыз артта калдымы, уже яңартырга уже бик тә кыен булачак. Шуның өчен ел саен инде яңа версткалар, яңа элементлар внедрять итеп барырга кирәк безнең журналларга. Мәктәптә укыган вакытта мин инде әлбәттә информатикага күбрәк өстенлек бирдем, математикага. Математика бездә логиканы развивать итә, а информатика инде ул безнең менә шул компьютерлар белән эшләргә өйрәтә инде. Шуның өчен иң беренче чиратта ул информатика. Математика да әйбәт түгел. Математика плюс информатика менә шушы ике фәннәргә ничек дип акцент ясап укысагыз, инде 11-нче классны бетергәч җайлы гына укырга керергә була. Ну, егына биреп инде әлбәттә. Татмедиада проектларны алганда, әлбәттә инде ул безнең переверстка, редизайн дип әйтгәндә менә мин үзем Магариф журналында, Магариф редакциясында гаилә һәм мәктәптә беренче елларны эшләдем. Менә беренче елда гаилә мәктәпнең яңа дизайнын эшләдем, яңа версткасын эшләдем. Аннары соң инде Идел журналының яңа версткасын эшләдем 2020 елда һәм менә 2023 елда менә тенденциялар, трендлар үзгәрде. Менә хәзер Идел журналының инде менә июль айынан бирле тагын яңа дизайн белән Идел журналын эшләргә туры килде.
Вот, шуңа менә шушындый катлаулы кыйын проектлар инде алар бөтенесе дә истә кала, алар инде һәрберсе дә инде уникаль. Шуңа возможностьгыз булса, ул журналларны ачып карый аласыз. Алар, үземчә инде әйтәм инде, алар тренд, менә хәзер инде трендлар бар, менә шушы трендлар белән эшләнгән журналлар алар. Минемчә инде хәзерге тенденция безнең әйткәнемчә шул минимализмга бара. Инде ул минимализм хәзер журналларга да күчте. Ул элек дизайн интерьерга бик кагыладыр, экстерьерга бик кагыладыр. Минимализм хәзер инде менә без бөтен инфографикаларны, презентацияларны, журналларны да хәтта инде эшләргә тырышабыз минимализм стилендә. Шул башыннан карап барсагыз, мен анда әйткән идем, хәзер күбрәк фотографиялар куела һәм минимум текст. Вот, хәзер где-то бер 5 ел дәвамында, миңа кажется, әле плюс 5 ел дәвамында менә шушы минимализм стиле сакланачак дип уйлыйм үземчә. Бәлки ялгышамдыр, но тенденциялар шулай күрсәтә безнең. Мин дә озак уйладым, нинди бирим бирергә микән дип. Әлеге программаларны инде сез бәлки пока белеп тә бетермисездер. Шуңа күрә минем башка инде шул бер генә уй килде. Сабантуй журналының хәзерге дизайны һәм верткасы бик яхшы. Әйбәт, бердән бер калган элементы ул безнең логотип. Ул инде уже электән үк ул үзгәрергә тиеш тә түгел дип беләм мин, чөнки логотип ул безнең теге якорь дип әйтик инде. Ул журналның теге индивидуальлыгы дип әйтим. Хәзер сезгә бирем нәрсәдә уйлап чыгарырга Сабантуйга яңа логотип. Просто рәсем генә ясап, кагазда ручка белән, карандашлар белән, төрле төстәге фломастерлар белән ясарга сезгә логотип. Менә сез ничек хәзерге современ вакытта, ничек сез күрәсез менә Сабантуй журналының яңа логотипын. Шуларны ясап җибәрсәгез була.